На территории республики работают 2 особые экономические зоны, 5 территорий опережающего развития. Республика җитәкчелеге галимнәр, Татарстанның фәннәр академиясе вәкилләре һәм федераль дәрәҗәдәге белгечләр фән, яңа технологияләр һәм инновацияләр хакында фикер алыша. Хәзер Россиядәге фән дигән илкүләм проектка алмашка технология лидерлыгы дигән яңа программа әзерлиләр. Ул төбәкләрнең алга китешендә зур этәргеч булачак ди белгечләр. Татарстан ведущий научный центр. Татарстан алдынгы фәнни үзәк, монда инженер мәктәпләрдә, икътисади зоналарда, университетларда бар. Яңа программаның максаты шушы төп алымнарны бергә кулланып эш итү. И научно-технологического развития. Илдә фәнни технологияләр үсеше буенча Татарстан беренче өчлеккә керә. Мәскәү һәм Санкт-Петербургтан гына калышабыз. Моңа кадәр икенче урында идек. Республикада технологияләр инфраструктурасы киң җәелдерелгән. Фәнни үзәкләр, индустриаль парклар эшли. Соңгы 3 елда студентлар стартапы дигән федераль конкурста катнашып, 734 кеше үз проектын тормышка ашыру өчен 1 миллион сум акча аткан. Несмотря на лучшее по стране значение показателя доля молодых исследователей, Бездә яшь тикшеренүчеләрнең фәндәге өлеше дигән күрсәткеч ил буенча иң яхшысы. Ләкин Россиядәге уртача күрсәткечләр белән чагыштырганда бездә үсеш түбәнрәк. Чөнки иң югары дәрәҗәгә инде ирештек. Ил җитәкчелеге куйган бурычны үтәдек. Бәлки рейтингны төзегәндә моңа игътибар итәрсез. руководством страны она выполнена в полном объеме на сегодняшний день. Фәнни технологик үсеш дәүләт программасы республикада әзерләнә торган яңа берләштерелгән программаның нигезе булачак ди белгечләр. Киләсе 4 елга аның бюджетын да билгеләгәннәр. Ул якынча 22 миллиард сумнан артып китәчәк. Бүгенге фәнни технологик үсеш программасы масштаб ягыннан зоррак күренә. Без дөрес юлда, хәзер без тагы да алга карыйбыз. Менә бөтен концепцияларны бергә эшләргә. Бүген фәннең алга китешен тәэмин итү өчен кадрларны мәктәп яшеннән үк әзерләргә кирәк дигән фикер яңгырады. Мисал өчен лагерьләрдә эш алып барырга була. Шулай ук Татарстанда аддитив технологияләр куллануны да киңрәк җәелдерергә җыеналар. Инзилә Хөсәенова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.